Эфирда яңалыклар атналык программасы тапшыруы студиядә Айрат Мөхәммәтханов. Хәерле кич, бүгенге чыгарылышта. Ширкетә бит, как будто, берсе давление, берсе уровень емкичтә. Үзәк фракцияләү җайланмасы компанияның иң өлкән производстволарының берсе. Ителенокисы заводының яш аппаратчылары ярышты. Җәмгыятьнең тимер юллар транспорты идарәсе коллективын карда, буранда куркытмый. Компания үз хезмәткәрләренең осталыкларын үстерү өчен нинди чаралар күрә? Безгә килгән яңа эшчеләр, алар инде үз профессияларын яратырга тиешләр. ДБУВС заводы җәмгыятьнең беренче булып сапка бастырылган подразделениесе. Киләсе елга химкомбинатта беренче продукция алынуга 50 ел тула дибез икән, бу заводка нигез аннан да алда салынган. Шуңа да биредә технологик җиһазларның торышына контроль айрыша катгый. Соңгы елларда искергәннәрен алыштыру буенча да шактый чаралар күрелгән. Сүз 14-17 сыктагы үзәк фракцияләү җайланмасы турында бара. Биредәгеләр аны СГФУ дип кенә йөртә. Анда җитештерелгән продукция һәм установканың үзенчәлекләре турында алдагы материал. Бу сыкта нефтехимның башка производствалары өчен углеводородлар фракциясе чималы җитештерелә. Мисал өчен бутадиен синтетик каучук, изопентан, изопрем производстволарында кулланыла. Хәзерге вакытта без иң өлкән установкаларның берсе СГФУның беренче блогы янында торабыз. Биредә 7 колонна урнаштырылган. Аның өчен дә чимал температура һәм басым астында төрле продуктларга бүленә. Һәм башка производстволарга затыла. Җиһазларның киле эшләвен аппаратчылар һәм машинистлар күзәтә. Сүз уңайыннан бу блокта идарә итү системасы 2 ел элек үк алыштырылган. Элек сигнал бик озак барадыр. Менә, например, үтәбез. Бик озак сигнал, ну, 1 минут, 1,5 минут. Если срочно кирәк, режимны подправить торган, торган инде. Бик ни булды. Ну, авыр булды инде. Озак. Трассан иногда надо ведь сразу решать. Там всякое бывает. Ну а хадр это моментальный сигнал. Все, режим идет. Но без у меня оборудование меняется, насослар поменяли, ребят, мне. Точка контроля без у меня, блокпост пиган. Без у меня на компьютер бар. Сразу моментально курене. Элек, ничек булды, ул опаздывало, у меня хроматографлар булды. Там где-то через час мы знали, ну, курдыгинде наша шагарабыз. А хазар моментально мына килә, сразу күрәбез. Если режим, значит, нарушен, сразу күрсәтә. Тимер юл цистерналары аша килгән чималны заводның Т-группасы складларында бушаталар. Аннан ул торбалар буенча махсус компрессорлар аша бирегә куыла. Һәр колоннаның үз максаты бар. Анда 6 төрле углеводородлар кушылган чималдан алга таба кулланыла торган айырып алалар. Мисал өчен шушы колонналарда изобутаннан бутан, изопентаннан пентан айырып алына. Регулируем менә шул процесс. Все. От начала, как киля широкой фракции, так начинаем и пар бирәбез, флегма, флегма число, нитеп торабыз, соблюдайтабыз. Вот. Ну, аның үз параметрлары бар. Вот шул параметрны тотып торабыз. Ну, еще зависит состав сырья нинди. Бихар авыр, шуның белән состав сырья меняться итә. Шуңа күрә әлеге установканың алга табада киле эшләве ремонтның вакытында уздырылуына бәйле. Быел апрель айындагы капитал ремонт вакытында күп кенә җиһазлар яңартылган. Бу эшләр өчен вакыт та күбрәк бирелгән. Чимал коллекторлары мишләрче сартылган. Шулай ук компрессорларны цикләндерү, клапаннарны көйләү кебек эшләр үткәрелгән. Коллективка яш белгечләр килгән. Хәзер аларны өйрәтәләр икән. Яшьләр хәзер акыллы. Бик ни шундый ни знаниялар белән киләләр. Менә, наверное, 44-й особенно элеке. Хәзер другой. Ну, если аппаратчиком стать, шил герак, что для меня нормальный, чтобы на тебя надеяться можно было. А была и сразу иренелер, сраб жерелер, арттан жерелер, ну, кстати, я сам не жил. Мұнысы инде СГФУ-ның икенче установкасы. Анысын 1972 елда эшләтеп җибәргәннәр. Алда сөйләгәннән күпкә куәтлерәк. Колонналар да ике тапкыр артык. Безнең второй блок, в общем, широкие фракции легкие углеводороды бляши без разделять авиз бренчи самый легкий лар какие-то получается ведь пропан анары гулинган сайын
изобутан, бутан, аннары пентан, изопентан и самые сунгусы бизнес уже гексан ясала. Бульнайны, разделение бара. И вот самые большие колонны бизнес, получается пропан, анда температура и давление зуррах. Аннары кими бара крынгана. Чем кими бара, тем уже тяжелый и сырье, вот самый сунгусы гексанга калайны аннары. Мында да шологышны башкаралар. Тик әлеге идәр әйту, элеккеге пневматик система ярдәмендә алып барыла. Шушарада бирдә дә заманчасын урнаштыру каралган. Колонналар күбрәк и нагрузканы да югарырак тоталабыз икенче блокта. Продуктны без Т9 дигән складтан алабыз. Оборудованиелар үстәделәр. Яхшырак хәзер җиңелрәк эшләргә. Бу давление буенча куелды инде оборудованиелар. Киләсе елга идарәй ту системасын алмаштырачаклар, беренче блоктагы кебек компьютерларга күчерләчәк идарәй ту. Без карап торабыз, менә бу ПВШ-лар дип аталган, ПВШ-лар. Анда первичный прибор безнең установкада, монда вторичный приборлар получается. Монда без менә чертита бит, как бы трубы, берсе давление, берсе уровень ёмкычта. И шуларны бөтенсендәген карап торырга кирәк, чтобы давление артмасын, уровень китмәсен. Уровень на Китае, когда емкость, а насосы были связаны, опять насосы тупто ещё. Давление кутерли, что он аварийная ситуация была, сегодня харвахта внимательность была керек. И установка на установка да, бетон пропуск лар был масен, бетон не хорап трал мешал. Эйе, добывая завода, шимал блин тепини тысячи буларак, компания производства ларн дабарган 4% мухим буна был обсанала. Эй, кемгда он джин чил, добывая завода, шинде, юбилей, ела был обтруан. Хәм шул уңайдан завод коллективының әлеге датыны хезмәттә яңа уңышлар белән каршы алуын билгеләү тәсе килә. Айрат Мөхәммәтханов, Роман Мальцев, Нефтехим каналы. Биолог чистарту корылмалары лабораториясе яңадан рәсмиләштерелгән лицензиягә ия булды. Аның нигезендә биредәгеләр кеше һәм хайваннарда инфекция, авырулар тудыручы организмнар белән эшләй ала. Лицензия эшчәнлек вакыты ягыннан чикләнмәгән. Гомумән алганда, БОС лабораториясе чистарту корылмаларына килүче агым суларның биологик сул белән чистартылганнан соң сулыкка агызыла торган суларның, Кама елгасының өске суларының, калдыклар күмә торган объектларда җир асты суларының, эчә торган суның атмосферага чыгарылган зарарлы матдәләрнең пробасын алып анализлый. Техник контроль идарәсе карамагындагы лабораторияның 50 елга якын тарихы бар. Анализларны урында ясау, әлбәттә, вакытны да, чыгымнарны да кимитә. Нефтехим җәмгыяте Интерфакс РР рейтингы агентлыгы төзегән экологиягыннан иң ачык компанияләр исемлегенә кергән. Отчетта компанияның ачыклыгы җитәкчелеге һәм менеджментының җаваплылык индикаторы булып торуы билгеләп үтелә. Дөрестән дә Нефтехим җәмгыятендә эре җитештерү куәтләре тупланган һәм алар интенсив үсештә. Шуңа күрә предприятиедә табигатьне саклау мәсьәләләрен хәл итү даими игътибар үзәгендә тора. Мисал өчен, бүген компаниядә 2014-2020 елларга исәпләнгән экология программасы тормышка ашырыла. Аның төп максаты предприятиенең тотрыклы үсешен тәэмин итү һәм табигатьне саклау өлкәсендәге законнарны үтәү. Нефтехим җәмгыятының төп һөнәре иясе кем дигән сорауга җавап бирүе кыен, чөнки кайсы хезмәтен генә алсаң да ул әһәмиятле. Шулай да технологик процесс белән идарә итүчеләр дип аппаратчыларына торырга мөмкин. Шунлыктан аларның белем капшыгы зур булырга тиеш. Этилен окисы заводы яш аппаратчыларының хөнәри осталык бәйгесендә катнашкан хәбәрчеләребез шулайдай. Катлаулы технология схемаларын дөрес укый белү, беренче медицина ярдәме күрсәтү, хезмәтне саклау, сәнәгать куркынычсызлыгы һәм башка күп кенә сорауларга бернинди төртелүләрсез җавап бирергә тиеш булды яш белгечләр. Яшьләр категориясенә керсәләр дә, кайберләренең 10 елдан артык хезмәт стажы бар икән инде. Бәйгедә катнашырга теләк белдергән 10 аппаратчы белән көрәш аренасында 3 студент та чыгып басты. Әбәйге компанияның уку базасы булган нефт химиясе һәм нефт эшкәртү техникумында узды. Улы опытлы эшче аппаратчыклар белән бер рәттән безнең үзебезнең укучыларыбыз да ярышта катнашалар. Бездән 3 студент теләк белдерделәр, үзләрен сынап карарга, заводтан безнең 10 кеше, 10 аппаратчик катнаша. Шулар арасында безнең үзебезнең техникумны бетергән яш аппаратчиклар да бар. Без шуның өчен бик сөенәбез, үзебезнең чыгарылыш укучыларын үзебезнең техникум стенасында яңадан күрү безнең өчен бик зур шатлык. Күз чыннан шу саллы булды. Кайбер биремнәрне тикшергәндә хәтта жюри әгъзалары үзләре дә буталды кебек. Вот у меня расходчик вообще сверху. Подожди, если расходчик, то
Мен даже стес положаться. А у него же только сам говорит все. То есть вот это у него нет. Вот это должно быть. Вот это да. Точки зрения. Әбегеде қатнашушылар аңа жетті әзірленген. Туғанша сақтан Азар Шакиров компанияда 10 елдан артық шәсе де, бұл күндер бойынша тәжірибесі 2 еллік қына екен. Шолай да ол үтін сынап қарарға бұла. Бұл конкурс тұрында мен начальник әделенің айтты. Соның бұл әсел аштық дайынды, мен барыға болдым. Еш специалистларды көп білелерінді бұлайғына мұнда келген кіші ек. Бәйге өзі үші таттан тұрды. Біріншісінде теория сұрауларына жауап беруге керек болса, екіншісінде компьютер қашына келіп отырды олар. Егітлер колоннаны шатып жіберуге, режимға шығаруға, һәм продукция алырға тиеш еді. Сәнәғәт предприятиесінде эшләгән һәркем хезмәтне саклау қорқынысызлык техникасы қағидаларында белергә тиеш. Теоретик яктан да эштәде. Соңгысын конкурсантлар беренче медицина ярдәме күрсәтү мисалында күрсәтте. Әлбәттә, ярыштан җиңүчеләре һәм бүләкләре була. Егетләр өчен иң зур бүләк разряд күтәрү. Ә студентларга бу булачак коллегалар белән танышу, аларның эшен читтән күзәтү мөмкинлеге. Бу конкурсларда яш эшчеләр үзләре арасында көч сынашалар һәм үзләренең нәрсәгә булдыклы икәнләрен күрсәтәләр. Ә завод җитәкчеләре үзләрендә үзләренең эшчеләренең мөмкинлекләрен беләләр. Ә быел Этеринокус заводының иң яш аппаратчысы исеменә туғызынчы цехтан Рустан Хакимов лайык булды. Нурисә Габдуллина, Роман Мальцев, Нефтехим каналы. Декабр айында ғадәттә үтеп баручы йылға нәтиҗә ясый башлыйлар. Нефтехим җәмгыятының берләштерелгән профсоюз комитеты өчен бу айрыша җитди ай. Чөнки җәмгыят подразделениеләрендә администрация белән хезмәт коллективы арасында кабул ителгән коллектив килешүенең үтәлеше буенча җыелышлар уза. Шул ук вакытта киләсе елда кабул ителәчәгенә тәкъдимнәр туплана. Быел әлеге компанияның старт сызыгына бер юлы 2 подразделение Тимер юллар транспорты идарәсе һәм пластиклар заводы коллективы чыкты. Алардан соң эстафетаны башкалар алды. Әлеге конференцияларда җәмгыятьнең баш белгечләре һәм профсоюз комитеты җитәкчелеге, шулай ук подразделениеләрнең баш белгечләре катнаша. Пластиклар заводы коллективы үтеп баручы елда җитештерү планнарын үтәгән, энергия ресурсларын һәм чимал материалларны экономияләү нәтиҗәсендә шактый гына икътисадый нәтиҗәлелектә алган. Җитештерүчәнлекне күтәрү һәм продукция төрен арттыру юнәлешендә максатлы эш алып барыла. Конференциядә катнашучылар бер тавыштан 2016 елгы коллектив килешүне үтәлгән дип кабул итте. 2017 елгысына нигез итеп, агымдагы елгысын алырга, командагы барлык социаль өлгөтларны саклап калырга һәм куллану кәрзине күләмен артуга карап, хезмәт хакына индексация сара кирәк дигән тәкъдим белән чыкты. Хезмәт коллективларында конференцияләр декабрьнең 20-сенә тәмамланырга тиеш. Кыш беренче айында ук күсезләнә. Бу бирәктә һава температурасы уйнау белән бәйле. Шул вакытта явымлы булырга да шаптыра. Шуңа да җәмгыятьнең тимер юллар транспорты идарәсе коллективы ичендә кордын чистарту көн кадагында торган мәсьәләләрнең берсе. Һава торышын инде була карамастан продукция тияу һәм бушату, аларны кулланучыларга зату буенча бернинди дә өзеклекләр булырга тиеш түгел. Тулырак хәбәрчебез язмасында. Һәр ел фасылның үзенә генә хас бушы мәшәкатьләре була. Кыш койларны без мәсәлән җилеккә үтә торган салкыннары әче буроннары белән хәтердә калдырабыз. Мондый көннәрдә тимер юлчыларның эшләрендә бермә-бер арта. Җәмгыятьтә җитештерелгән продукцияларның күп өлеше тимер юллар транспорты идарәсе аша җир шарының төрле почмакларына озатыла. Шуңа да аларның эше бер минутка да туктап тормый. Кыш айларында да юллар һәрвакыт чиста булырга тиеш. Кар яуган буранлы көннәрдә идарәнең 12-нче коллективы урамнан кермей эшли. Бар да кар чистарта. Дөрес, ул кадәр территорияны көрәк белән чистартып бетерү мөмкин түгел. Бары тик уклы үткәргечтә урнашкан урындыгына кул белән керә алар. Ә тимер юллар һәм аның тирәсен кардан махсус техника ярдәмендә арындыралар. Биредә алар икәү, берсе зур. Аның кар туплана торган 3 вагоны бар. Аларга барлыгы 320 кубометр кар сыя икән. Вагонда тулгач, карны махсус билгеләнгән мәйданга бушаталар. Ә икенче техника үз йөрешле, ул кичерәк. Тагын берсе резервта тора. Каучукларны чыгаруны озатып җибәрне тоткарламас өчен тәүлек буе сиңа бер машинаны эшләтергә кирәк. Без минем монитор путилар тоже тәүлек буе 12 сәгатьләп эшләй, 12 сәгать кендес телне. Сиңа бер машинада машинистлар тоже самое. 12 сәгатьләп эшләр. Шулар ярдәмендә инде без юлларны чистартып, движение ничек тә тоткарламаска тырышып эшлибез. Ә менә бик буранлы көннәрдә өлгерәсезме кар чыгарып? Тырышабыз. Өлгерәбез инде. Вот видишь, все пути чистые. За сегодняшний день этот участок весь чистый. Тимер юллар транспорты идарәсе балансындагы юллар озынлыгы 68 км тәшкил итә. Аны вакытында чистартып бетерү өчен техникага тәүлек энәсендә эшләргә туры килә.
Шуңа да техниканы җәй айларында ремонтлап, эшкә әзерләп куялар. Юлларның торышы махсус прибор белән тикшерелә. Тимер юлларны кодан чистартып торды аларга җәмгыятьнең башка подразделениеләрдә ярдәм итә икән. Нурсә Габдуллина, Антон Гребенев, Нефтехим каналы. Нефтехим җәмгыятендә җитештерү процесслары автоматлаштырылган идарә итү системалары ярдәмендә алып барыла. Приборларның саны 100 меңнән артып китә. Аларның көйле һәм төгәлешен контроль үлчәү приборлары һәм автоматлаштыру хезмәте белгечләре һәм компанияның метрологи идарәсе коллективы тәэмин итә. Бүген без сезне аларның эше белән таныштырабыз. Моннан тыш компания үз хезмәткәрләренең осталыкларын үстерү өчен нинди чаралар күрә? Бу турыда алдагы материалда. Ну, контрольно-измерительный прибор дигәндә инде ул приборларны әйбәтләп карау дип әйтәбез бит инде. Дөрес күрсәтү булсын, без госповерка дигән әйберне приборны сдав иткәннән соң, алып килгәннән соң урнаштырабыз и шул диапазонда эшләргә тиеш дип уйлыйм мин аны. Безнең эштән дөрес күрсәтү приборларның һәм дә безнең технологиягә без катышмыйбыз, просто теге приборлар дөрес эшләп, технологический цех, соответственно, күпме кирәк, нанда парма, сумма, ниндидер икенче ниләр. Без контрольчы приборларын тикшерәбез, аларның дөрес күрсәтүен карыйбыз, ну, атылса килебез. Безнең хезмәт технологлары белән бик бергә бәйләнгән. Монда приборларны уйларга кирәк, ничек ясарга кирәк, аны умсыз эшләр белән эшләргә кирәк. Чөнки анда приборның эшен генә сүтеп кенә карап булмый, аңа хартлар белән тоташтырып, харт бүнчә карап нитергә кирәк. Белеп була инде. Технологический процесста генә бит булмый, анда бит температура да кирәк, ничек температура керә, ничек чыга, шуларны карарга кирәк. Шуларны әз генә дөрес булмаса, уже процесс бөтенләй икенче була. И конечный результат продукция, чыккан продукция әйбәт булмый, яшәкә була. Шуңа ул бик тә кирәк. И без аварийный защита аварийны безнең приборлар трап. Давление на граку все икән, сигнализация бит сүндерә аны сразу. Шундый әйберләр белән, чтобы авария булмасын өчен, тоже бик әйбәт нәйләр, приборлар бар. Ну, безнең бармастер, ул бирә безгә график то. Тебез шул график буенча инде, шлибез. Башта аны салдырырга кирәк. Алып киләбез дежурка, кушабыз стенга. Аннары стенда инде карыйбыз. Менә хард протокол белән тикшерәбез. Все шун, ну, шунда гына белеп була. Үзгәрде инде хәзер бит приборлар, ну, те самый современныйлар алар. Компьютерлар белән тоташтырабыз, карыйбыз, калибровать итәбез. Теге вакытларда бит андай әйберләр юк иде. Компьютерлар юк иде. Менә шундый хард протоколлар юк иде. Эшләү срогы узган яки төгәллеген югалткан приборлар иң беренче заводларның КПИА хезмәте слесарьлары кулына килеп эләге. Төгәлрәге смена начальниклары төзексезлекне бетерүгә заявка яза. КПИА буенча слесар аны установкадан салдырып башта урында тикшерә. Көненә уртача 10-15 прибор алыштырырга туры килә диялар. Алда сөйләгән белгечләр төрле заводлардан. Кайсы подразделениедә хезмәт куюга карап приборлар да аерыла. Мәсәлән, пластиклар заводы кадрлар мәсьәләсендә дә техник яктан да Нефтехимның иң яш коллективы. Аны компанияның алдынгы подразделениесе дип атарга мөмкин. Аның продукциясе тышкы һәм ичке базарда сорау белән кулланыла. Заводта берничә төр продукция җитештерелә. Полистирол, полипропилен, полиэтилен һәм АБС пластиклар. Прибор җиһазларда даими күзәтү астында. Погрешностьлары булаларның. Шуңа без аларны ел саен 4801 цехка барып, ниләр ясатабыз, аны карыйлар беш. И гос буенча яраса, кирәк кайтабында, кирәк уябыз урынына. Гос буенча булмаса, списательләр аны. Синтетик каучук һәм СПС заводының кайбер цехларында әлекеге пневматик приборлар бар. Аларны карап тору бигрәк тә зур төгәллек һәм осталык сорый икән. 1964 елда айрым цех буларак сапка баскан КПИА Нефтехим җәмгыятенең аерылгысыз бер тармагы булып тора. Күптән түгел 2-нче зона заводлары составында булган КПИА белгечләрен берләштереп, автоматлаштыру үзәгенә куштылар. Бу беренчедән эшне җиңеләйтсә, икенчедән кагаз эшен кимитә икән. Киләчәктә 1-нче зона заводларында шундый үзгәрешләр көтә. Еллар үзе производствалар саны арткан саен, контроль үлчәүгә хезмәт күрсәтүче хезмәткәрләрнең хәзер автоматлаштыру үзәге белгечләренең дә эше арта һәм катлаулана.
бізге келген яңа ішчілер, алар енді өз профессияларын жаратырға тиешілер, ең бірінші. Алар ақша үшілеу, ойлай білен керге тиешті кел енді, фанатлар деп әйтім енді. Шул вакытта енді успех обеспечен енді, русшылатып әйткенде. Мен үшінде конкурсларда енді біз, біздің задумка бойынша енді алар мотивация, чтобы был синдалар, қызықсынсынлар, өзлерін көрсетсінлер, хәм келечекте енді профессионал аттан өшсінлер, не только слесарьға болып, инженер болып, хәм дальнейшем карьер жос болсын өчен енді. Шушы күндерден Евтекин жәмгыятының оқыту үзәгінде ұйыштырылған ярыш вақытында Илдус бізге шулай деген еді. КПИА қызметкерлері, бигеректе яш білгішлер, мұндай шараларға әзірленген вақытта ұсталығын арттыры. Мұндан тыш бәйгеде жеңушілерге карьера басқышынан тезірек көтерілу мүмкінлігі туа. Қатнашшыларға башта теоретик сұрауларға жауап беруге тура келді. Онда барлығы 50 тест тәқдим етілген. Ә практикалық іште қызметті сақтау турындағы білімдерін көрсетті алар, қорғаш біле схема жию көбі кішілеріне башқарды. Компьютерге атташтырылған Максим есімлі қуыршақны соларға мәжбүр ету ең ауыры болды. Шулық уақытта конкурсатларының розеткадағы кішенішіні белгілеуін иқтибар біле көзеттік. Оның да өз сырлары бар екен. Конкурсның бұл этабында конкурста қатнашушылар розеткада напряжение бар ма жоқ па екенін ашықтарға тиіс еді. Ну, шулай ук өстәлдә отвлекающие әйберләр бар инде. Ул конкурста қатнашушылар дөрес итеп ашықтарға тиешләр, кайсы әйберне кулланырга, кайсысын юк. Кемнәр значит, правиларын дөрес укыганнар инде беләләр, алар анда аны дөрес ачыклаячаклар. Кемнәр инде мен белемнәре җитеп итмәй инде, алар бозачаклар инде правиларын һәм дополнительный балл эшли алмаячаклар. Башта бөтен подключенный электроәйберләрен отключать әргә. И надо будет и тикшерә кирәк иде инде напряжение. Безнең эш приборлар дөрес эшләсен. Ватылмасын, шуларны карап йөрибез. Өйләйткән шырақта ясыйбыз, палаштырабыз, бүтәннәрне куябыз. Безнең ул приборлар буенча ни продукт йөри, разлы продуктлар. Алар расход тикшерәләр. Ватылганы күренә инде. Аппаратчикларга чыкмаса, бер нәрсә булса, әйтәләр алар безгә. Без барып тикшерәбез. Бәйгедә җиңүче итеп 48-22 цех слесары Азат Шәрәфиев игълан ителде. Шулай ук теоретик сұрауларға ең яхшы жауап берген Илнур Зайнуллинны һәм практикалышта ең көп балл жиған Илнар Батыршин да құттыладылар. Есегізге түсіребіз, жеңуші бұл екі этаптағы балалар суммасынан шығып белгіленді. Жеңушілерді компанияның бас инженері Илфат Шарифуллин құттылады. Мұндай конкурсларда жеңу сыры білен тәжірибелі білгішлер ұрттақлаша. Ішке келгеш наставниклар үйреттілер. Ну, әлі аны білен ғана бітмей, аны өз үстіңде ішлерге керек. Бүгінгі татар яшьләрен инде, олар милләтебезнең киләчәген, телебезне саклап кала алырмы? Халыклар дусыгы йортында узган чарада бу сорауны аларның үзләренә бирделәр. Очрашуга килүчеләргә карап-карап тордым да, аларның шул кадәр сүлпәнлегенә исем акылым китеп, ай-хай, мондый яшьләр белән ерак китеп булырмы икән дигән күңелсез фикергә килдем. Әйе, алар очрашуга килгәч татарча сөйләште, дөресрәге тырышты. Төрле уку йортларында укучы бу студентлар шәһәрдә татар яшьләре өчен оештырган чаралар турында бөтенләй хәбәрдар түгел икән. Но мен мондай мероприятие булганын белмәгәнем, мен әйттеләр, вот килдем. Бүгенге очрашуга килдең син? Да. Калган чараларны ничек итеп күрәсез? Ни өчен яшьләр менә күбрәк телефон һәм компьютер эшләтәләр дә утыралар? Ни өчен йөрмисез? Бу бит проблема. Безнең өчен сезнең өчен дә. Юк, ничек без үзебезнең техникумыбызда гел выступать итәбез. Ну, фар, төрдәшә. Ну, движение бар. Яшьләр чараларда бик сүлпән катнашалар, теләр теләмәс киләләр. Шуның өчен алар бит җанып киеп җиргә тиеш безнең киләчәк яшьләр кулында. Шуның өчен зур проблема булганга, без алар күзгә күз карап, сөйләшеп, алар белән күрешеп, һәм киләчәктә тагын очрашып, чараларда бергә оештырырга, катнашырга яшьләр белән. Очрашуда катнашучылар өчен шәһәрдә акчарлык дип аталган яшьләр үзәге эшләве яңалык булды. Баксаң, ул элекеге дискотека үзәге икән. Татар конгрессы быел анда татар яшьләре өчен махсус рәвештә яңа ел кичәсе оештыра. Ул 20 декабрьдә 19 сәгатьтә башлана. Ләкин нигә яшьләр бу хакта белми? Чөнки шәһәрдә нәшер ителүче газеталарны укымыйлар. Интернеттагы татар сайты турында бөтенләй ишеткәннәре дә юк. Татарчаны укымыйм. Русча укыйм.
Телевизордан. Ә, идәнидәр телдә сөйләшәсез? Татарча. Әби белән, бабай белән, ни белән, әти белән. Ә, телевизорга күбрәк нинди тапшырулар карыйсың? Утын ТР, ТНВ, планета. 14-нче лицейның татар теле һәм әдәбияты укытучысы Рузилә Абдышеваның гаят тә сәнгатьле итеп, югары рухта укылган ныктыгында сүз Түбән Кама яшьләренең милли сәнгать әдәбиятында актив катнашуы турында бара. Иҗади бәйгеләрдә җиңүләр бик яхшы әлбәттә. Ләкин аларда нигездә мәктәп укучылары һәм бер үк кешеләр катнаша. Рузилә үзе кебек милли җанлы оста каләм ияләре тәрбияләй алса, бу бәяләп бетергесезлек хезмәт булыр иде. Ә, әлеге шәһәребездә андый яшьләрне бармак белән генә санарлык. Очрашуда катнашучыларның да күзләрендә кызыксыну ычкыны күренмәде. Ә бит татар конгрессы яңа чаралар оештырырга һәм бу эштә аларның да актив катнашуын тели. Яшьләр өчен төрле бәйге фестивальләр үткәрәсебез килә. Аларның сәләтлен тагын да ашырга, чөнки күчтәнеш проектында сәләтләр бик ашылмады, катнашучылар әз булды. Шуның өчен без ничек кешеләргә дәвам итеп, алар белән күрешергә уйладык. Алар белән сөйләшергә, күрешергә, бәлки тәкъдимнәрен уйлап карап, ул проблеманы ачып, чараларда алар активрак катнашыр. Формуларын, бәлки чараларның формуларын үзгәртергәдер, шуңа җөрмиләрдер, чөнки бөтен яшьләр үзләрен күзләрен, сәламәтлекләрен битереп, алар утыралар компьютер челтәрләрендә. Җыр моңларны белмиләр, үзләрен яраткан киләчәктә язучыларны белмиләр. Бу бит инде зур проблема, киләчәкне белмәгәч, ул тарихны белмәгәч киләчәк бу нәрсә? Ни кулда, нинди кулда икән безнең? Зур проблема. Артур Баянда татар әсәрләрен яратып уйный икән. Ләкин син татар булу өчен бу гына җитми шул. Дөрес, ул татар теле яшәячәк, аның балалары да татар телен беләчәк ди. Моның өчен нәрсә эшләргә кирәк соң дигән сорауга ул булай дип җавап бирде. Татарчаны укырга, белергә. Дигән нәрсә тормыш иптәшендә әле хатынына татар булырга кирәк, әйме? Әйе. Проблема шул кадәр актуаль булса да, түгәрәк өстәлне бер сәгатьтә түгәрәкләп тә куйдылар. Ярый инде, анда катнашучылар өчен файдалы бер карар кабул ителде. Шәһәрнең яшьләр сайтын булдырырга. Шурашудан соң яшьләр урамга чыкты һәм рус телендә аралашуга күчте. Менә шундый ул безнең татар яшьләре. Нурисә Габдуллина, Ләйсән Сәйитова, Нефтехим каналы. Телевизор караучылардан ислам дине белән бәйле сораулар килә. Без аларны шәһәребезнең имам хатибы Йосыф хәзрәт Дәүләтшинга юлладык. Һәр тапшыруда аның җавапларын биреп барабыз. Чираттагы сорау: балага исем кушу өчен мулла чакырырга кирәкме? Сөйкле пәйгамбәрбез бала тугач ул бит инде шайтанның яңа клиент барлыкка килде дип әйтәбез инде. Һәм пәйгамбәрбез әйтә, шайтан килеп тырнагы белән ул баланы тырмый башлар ди. Ягъни аны интектерә башлар ди. Һәм азан белән камәт әйтелсә, азан камәт кая кадәр ишетелсә, шайтан шулай качар ди. Шуңа күрә сөйкле пәйгамбәрбез оныкларының бер колагына азан, таныш кына бер колагына камәт әйтте. Бу эш иң дөресе тугачта башкарылырга тиеш. Тугачта. Кызганыч безнең инде әле күп балалар роддомда андый мөмкинлек юк. Бала тудыру йортында кирип азан әйтергә. Шуңа күрә чыккач әйтелә инде. Ә исем ул бераз гына аерым йола. Ягъни бездә бөтенесе бергә, ләкин ул аерым. Мәсәлән, кеше бүген тугачта азан әйтеп эшне бетерде, берничә көннән исем уйлап, исем билгеләр билгеләй ала. Билгеләй ала. Шуңа күрә монда әти-әни куша. Бер җирдә дә, бер китапта да язылмаган мулла килеп, шушылай укырга тиеш, шушылай исемне игълан итәргә тиеш дип әйтелмәгән. Әти-әнинең вазифасына керә балага исем билгеләү. Бүген әзерләнгән яңалыкларыбыз әнә шулар иде. Әгәр дә программабызны башыннан карый алмагансыз икән, безнең тапшырулар белән media.inkain.ru сайтында таныша аласыз. Мин Айрат Мөхәммәтханов, сезнең белән саубуллашам. Эш атнагыз файдалы үтсен, исән, имин булыгыз. We'll be right back.